Hayırlı kеш, yaz ayları avul хуҗалыгына iş, мәшәкать, йокысыз төннәр белән бергә яңа өмет тә алып килә. Еллы да, бәяләре дә әйбәт булып, көтелмәгән чыгымнарсыз матур уңыш, үрчем табыш алу өмете. Бу хакта иң беренчеләрдән булып, әлбәттә, фермерлар уйлана башлый. Аптырарлык түгел, агросәнәгать комплексының иң тиз үсештәге өлкәсе, нәкъ менә фермерлык. Елдан-ел эшкәртелүче җир мәйданы, җитештерелүче продукция күләме арта. Бакчачылык, балык үрчетү, уылдык җитештерү кебек моңарчы күрелмәгән өлкәләрне дә беренчеләрдән булып фермерлар үзләштерде. Әмма алдынгы өлкәләрнең дә күптәнге проблемалары була. Студиябыз кунаклары белән бүген шуларны барларбыз һәм шишу юлларын табарга тырышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Татарстанда җитештерелгән продукцияның нинди өлеше фермерларга туры килә? Камер әфәнде, сездән башларбыз. Әлбәттә, әйтергә кирәк, фермерлар, шәхси авыл хуҗалыклары да, сельскохозяйственно-потребительский кооперативлары да, без 33-нче съездны уздырдык. Шунда итокларны подводить дигәндә, итоклар әйттеләр, что 47% валовый сельскохозяйственный продукт фермерлар белән дә, шәхси авыл хуҗалыклар, сельскохозяйственно-потребительский кооперативларда җиткерә. Но алар продукция артында кешеләр басып тора. Фермерские хозяйстволар 4000-нән артык, фермерские хозяйстволар, шәхси авыл хуҗалыкны дисәк инде 476 мең, сельскохозяйственно-потребительский кооперативларны дисәк 300-дән артык, яннан соң 30% мал туар. Бу канәгатьләндерерлек саннармы? Канәгатьлек саннар, официальный саннар. Шуңа күрә 47%-ны җиткерергә валовый сельскохозяйственный продукцияны мин әйтер идем, фермерларның өлешләре республиканың экономикасында и авыл хуҗалыгының экономикасында бик зур дип әйтәмен. Шуңа күрә монда килделәр безнең фермерлар. Алар бик тырышып эшли торган җегетләр, мал туарны да асрыйлар, умартачылар да, балыкчылар да. Шуңа күрә тавыкны да тотучылар бар монда. Шуңа күрә алар үзләре сөйләрләр инде. Барысы белән дә хәзер танышып чыгарбыз. Монда күрсәткечләр турында әлбәттә мактанып сөйләргә була һәм мактанарлык саннар бар әлбәттә. Ләкин менә соңгы елда мөгезле эретерлекнең баш саны кимүне дә әйтеп узарга кирәк. Куркыныч булмаса да, ләкин кимү бар. Һәм аның төп сәбәпләренең берсе булып, грант алып эшли башлаган фермерлык хуҗалыкларының әлеге грантның шартларын үтәп бетергәннән соң үзләренең эшчәнлекләрен туктату тора. Рамил әфәнде, бу очракта без нәрсә турында әйтә алабыз? Менә әйтик, алар 5 елын эшләделәр. Алга таба ни өчен бармыйлар? Яңа грант кирәкме? Яки бу инде эшли белмәүдән килә торган әйберме? Беренчедән, баш саны кимү күзәтелә дип әйтеп киттегез. Әле ул алга таба да күзәтелер. Минем фикеремчә, минем күз аллавым буенча. Чөнки менә бүгенге вазгыять шулайрак, менә бер алып карасак 5 ел элек, 6 ел элекке вакытларны, ул вакытларны фермерлар үзләре дә бик сагынып искә алырлар әле. Ул булсын техник ягыннан ярдәм, бүтән яктан бәяләр вакытында. Менә хәзер бит инде алып карасак бөртек бәясе канәгатьләндерми фермерларны. Сөт бәясен алып карасак, ул да канәгатьләндерми. Инде аларга патриот булганнар өчен һәйкәл куярга кирәк фермерларга. Менә бу грантларның шартын үтәп, алар бит инде эшләп караган 5 ел эшләү авыл хуҗалыгында ул аз сан түгелдер дип әйтәм инде, аз еллар түгел. Шуңа күрә алар карый, исәпли, бәлки икенче юнәлешкә кирип китә, бәлки мәсәлән сөт сауган икән, ул теге үз симертүгә кирип китәргә мөмкин, бүтән сарыкчылыкка кирип китәргә мөмкин. Алай итеп юнәлешне үзгәртүчеләр дә бардыр дип әйтәм. Әмма ләкин менә бу барьерлар, кыенлыклар килеп туган хәл бүген фермерларны бик авыр хәлгә куя. Аңлашылды. Монда менә бәяләрдән канәгать түгел дип әйтәбез бит инде. Андый кешеләр әлбәттә бик күп, ләкин шулар арасында бәлкем бердән-бер кеше бардыр. Бүгенге көнгә бәяләрдән бик канәгать булып торучы Мамадыштан Илнар. Чөнки ул бөртек бәясеннән дә бик канәгать бүгенге көндә, сөт бәясеннән дә бик канәгать. Илнар, ни өчен шулай? Сөт бәясен мин Марс Митхатышка Юнусовны беләсезне ишетеп тәгән. Аңа рәхмәтем әйтәсем килә, потому что ул кергәч конкуренция создавайтты. И мәҗбүри бәяне күтәрделәр. Без
yıldan artık 30'dan dağın düşmedi. Mine bu ayga gına azraq kiymeşek dedi, bugün söyleştim yani bilen. No, rahmat ana. Azraq kiyimi көп mu? Sizin şahsi hujalık yollaşması. Azraq kiyimi no bir 3-4 сумга. Alo пока шул neyine aytayım. Men bit Instagramda qarab baram, Respublika o'yincha ko'pmi bilan sütlü jig'anlarni. Bizda 30dan tushgani bo'lmadi sütni. Furaj beyasi, men zernovoylar yo'q menim. Menim uchun bu yil babshmevat bo'ldi. 10 so'mga furajni keltirib beradilar, 31 so'mga sütni olib ketadilar. Arpada başağın qo'ymay, sütni ichmay. Mexanizatorda kerak tugul. Yil sayin olay bo'lmay o'yinlar. No, işte babayınçı kuşayın ne? Bugün fermerlar nindir devletten yardımsız, grantlarsız işliyor olamı? Siz aytdınız bütün tırışıp işliyorlar debeymi? Hizmetine göre tabışı nişi gerek? Себестоимость боюнча сатып мен Бейіктау районы фермері. Мен сүт жетіштірем, біздің грантлар алғаныбыз бар. Аллаға шүкір, грантлар бойынша яқшы ішлегеніміз де бар. Но біз раз бизнес екен, бұлырға тиіш, прибыль бұлырға тиіш, рентабельность бұлырға тиіш. Әгер де алар болмаса, то ішлеп болмай. Бізде 130 баш сауым сыйыры, біздің роботлаштырылған фирма, біздің, әлхамдулилля шүкір, біздің яқшы положение, конечно. Бүгінгі секенде вақытында біз үсіп қалдық. Әйткенше 4-5 жыл, 8 жыл елік біз аяққа басып қалған кішілер біз. Қазір болса баштар едіңіз ме? Қазір болса бүгінгі секенде себестоимость бойынша ішлеп болмай. Бик көп фермерлар келешекте жабылачақлар. Уже бүгін көп сөйлейлер, жігітлер сөйлейлер, мен жабылам дейіп. Как только нені үте бітірем, бұрышларымны үте бітірем дәулет алдында неде, мен жабылам деп айтып. Потому что прибыль көрмегештен, ол аннары әйтелер енді, ник ауыл біте, ник нәрсе біте, ник яшілер келмей. Прибыль болмағаш кім келейінді? Сіз неше ауылдашығызны іш білән тәмин етесіз бүгінгі? Бүгінгі секенде 5 кіші рабочилар бар, 40 мыңнан да кем зарплат алмайлар. Әлхамдулилля, бұл бит фермер дегештен, анда строительный бригада бар. Бұл тракторлар ала, тракторный завод ішли. Бұл аның бір-екі КАМАЗы бар, КАМАЗ заводына ішли. Шунан продукция сатамыл заводлар ішли. Әгерде, например, ауыл қожалығында, ауылда, фермерда болмаса, кемнәрінен да пенсионерлар бола, не? Фермерлар болмағаштын, пенсионерлар ғана қала, потому что ақша пенсиядан ғана кіре. Қалғанар кетіп бара, қазанға қаяды, башқа іш ізлеп кете. Фермерлар болса, іш ұрынлары болса, демек, ешлер кетмәсейді ма? Фермер ғана демеген, башқа ішлерде кім тәрезе ясасын, кім ишік ясасын, кім строительный бригада болсын, ол бет тармақлар болырға тиіш, в том числе фермерларда болырға тиіш. Анда балқыртшылық болсын, мұнда қышчылық болсын, мұнда қаз, мұнда үрдек. Ол шул мелкий фермерлар кішінің тұрмышын яқшырта. Алар бірсі-бірсіден білән, конкуренция білән, бәйелер де кемей. Міне бүгінгі секенде неше 26 сумнан дейдейінді, да, мен сетіне алып кетелер. 26 сумнан. Ладно, 26 сумнан сетіне алып кетелер, но кибітте сатсынар 45 сумнан. Хатын сатмай менім алайын. Ну, сенің сатмасын. Неден? Мол заводлар, например, 26 сумнан алып кетеді, 50 сумнан сатсын. Бізге қыт абитні болмасы. 26 сумнан алып кетеді. Алай сата алмайланы. Кеткенде бір 3 перекопшік аша заводқа барып жетейме? Заводтан кибетке қойтқанша тағын 5 перекопшік өзінің 15%-ын үстеген арқасында. Шул моментні да қараға керек. Перекопларын километрге керек. Ну, ансы сүзде ел. Комплекс мир керек. Мұнда комплекс мир керек. Шулық кооперативларын ішлетіп жібереге керек. Кооперативлар ішлеп бітірмей, значит, біздің шулық дәулет ердемі керек. Неге бізге чет елден нелер продукциялар кіртелерсің? Сухой молоко, бұл бәйелер тішті бейтін сухой молоко, Белорусиядан кірген дегенне. Же канцерогенный отравы пальмовый молоко кіртелерінде. Мұна камера фандыдан сұрайға, не үшін біз фермерларына шунан қадар оқшалар тұтып үстірәбіз, грант бетейінде ол оқша, оларының өскендеріне сүйінәбіз, һәм әлігі күнге қадар оларының продукциясын қояда болса, орнаштырып бітір алмайбыз. Не үшін олар хөкіметке бір қорағанда керек, бір қорағанда олай керек түгіл шекілді. Біз ғажапләнәбіз анарға. Хөкімет өтті оқша,
выделять, грантовый поддержка выделять, икенче нелерге субсидиялар выделять, и шул вакытта да безнең продукция кемгә дә кирәкми торган. Ул дөрестән дә кирәкми дип әйтә алабызмы без бүгенге көндә? Проблема бар дип әйтә алабызмы аны? Проблема бар, и вот фермерские хозяйстволар, шахси авыл хуҗалыклары да, икенче сельхозтоваропроизводительләре да без санап чыгардык. Көненә, тәүлеккә 200 миллион акчаны югатып баралар бүгенге көндә. Сата алмаган аркасында. Сата алмаганга 200 миллион сум хакы төшкәнгә. Әле монда фермерлар гына түгел, хайран зур хуҗалыклардан да бүген сөтегез кирәк түгел дип әйткәннәр менә миңа үземә дә шалтыратып әйттеләр. Ул хуҗалыкларның да сөте кирәк булмагач, мин белмим инде башкача. Монда бәлки Камерниз менә шулар арасында депутатлыкка сайлап куярга кирәктер, бәлки үз тавышыгызны ишеттерергә кирәктер югарыдагыларга, хатлар язаргалар, юридик яктан тәртипләп эшләргә кирәктер, бәлки активлык җитеп бетми торгандыр. Анан соң әйтергә кирәк, вот 21 елны алыйк, көз көне 21 елны металлга 3 мәртәбә хак күтәрелде. 2 мәртәбәдән артыграк стройматериалга хак күтәрелде. Нигә соң сөткә хак күтәрелмәй? Нигә соң безнең ипигә хак күтәрелмәй? Рамил абыйның сүзен дәвам итеп фермерлар арасыннан депутатлар бармы безнең юкмы? Юк. Язучылар арасыннан бар, фермерлар арасыннан юк. Гаҗәп кызык бу. Уйландыра торган сорау, анда әле бик күп булыр. Рекламадан соң җавап бирербез, ярыймы? Хәерле кич, Таян Нуктасы студиясында туры эфирда фермерлык турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Әлеге мизгелгә без продукция урнаштыру белән проблема барлыгын ачыкладык, бәя төшүләрен ачыкладык, инде үз бәясенә эшләп булмаганлыгын, һәм инде алдагы елларда мөгезле эретерлек, беренчедән, икенчедән инде әлбәттә фермерларның да саны кимиячәген фаразлап торабыз. Тәкъдимнәр арасыннан төп тәкъдим фермерлар арасыннан бер кеше депутатлыкта булырга тиеш. Һич югы бер кеше дип әйтәбез инде. Ничек тә булса, ул законнарга бераз булса да төзәтмәләр кертеп тору өчен. Егетләр кая барасыз сез дип. Ансы турында аерым сөйләшәсе бар әле. Тахир абый, сезнең фаразлар ничегрәк? Авылның яшәеше ни дәрәҗәдә фермерларга бәйле икән? Һәм фермерлар белән генә шикләнәме ул бүгенге көндә? Кооперативлар дигән яңа форма эшләп китә аламы? Файдасы күренәме? Мин үзем Кукмара районыннан фермерлар ассоциациясе җитәкчесе һәм шул вакытта инде умартачылык буенча да представитель үзебезнең Кукмара балы кооперативы оештыру умартачылар белән дә эшли башладык. Фермерларның урыны авыл хуҗалыгындагы авыл кешесенең эш бирү ягын караганда инде иң төп кешеләрнең авылның тоткасы дип әйтим, фермерлар булып тора дип уйлыйм. Чөнки инде хәзер зур агрохолдингларда элек эшләгән булсалар 100-150 кеше, хәзерге вакытта аларга кирәк инде 10-15 кеше. Һәрбер эшләрне хәзер автоматлаштырып баралар. Бит авыл кешесенә эш кирәк. Аларда бит сойлап алалар, әгәр дә инде конкурслардан үтмәй икән, анда хәзер зур машиналар эшли. Барыбер шул ук кешегә эш урыны кими дип әйтүем. Әле эшләргә кеше табып буламы соң авылда? Әле хәзерге вакытта була. Алга таба ничек буласы? Менә бүген күз алларга кирәк. Бүген уйлап бетерергә кирәк. Бездә бүген кунакта Агрояшьләр оешмасы вәкиле бар. Исәнмез, менә бу оешма нәрсә белән шөгыльләнә һәм яшьләрне чыннан да авылда калдыру өчен нәрсә мөһим булган? Мин үзем Кайбиш районы Кышман авылыннан шулай ук фермер булып торам. Кышчылык белән шөгыльләнәбез без булай. И шулай ук менә аграр яшьләр берләшмәсендә алып барам параллель рәвештә. Без инде күбрәк яшьләрне менә бу безнең программалар, грантовый программаларда катнашырга чакырабыз. Аларга менә бу программаларны аңлатабыз. Һәм инде менә алда әйткән сораулар буенча менә без 17нче елда шөгыльләнә башлаган кышчылык белән, 19нчы елда птицеферма, кышчылык фермасы салып чыктык, 5000 башка исәпләнгән. Һәм шул вакыттан алып без карасак, мен үземдә әйткән бар, 2019 елда әле Аллага шөкер ферма салып калдык дип. Чөнки менә икенче ферма салырга кирештек.
Һәм бәяләр буенча карасак, шул строй материал бермә-бер артты. Грантлар үзгәрмәде димәк. Грант күләме Грантлар күләме шул грант күләме, но инде аны мәсәлән йөреп чыгарга катлаулырак. И шуның белән параллель рәвештә безнең бит инде күп нәрсә, менә безнең кышчылык өлкәсендә шул ук йомырка булсын, шул ук комбикорма булсын, бөтенесе чит ил белән бәйле. Мәсәлән, без инде 17 елда башланган бәяләр хәзер юк инде алар. Алар бермә-бер артты. Комбикорм бәясе тоже шул бермә-бер артты. Менә монда сүз күтәрделәр зерно бәясе турында. Зерно бәясе жүн, комбикорм бәясе мәсәлән 45 сум без алабыз. Шул ук сорауны бирәбез производительгә. Ник менә бодай бит жүн, ник кыйммәт комбикорма? Нинди җавап? Аларның кушылмалар килә Кытайдан. Шуңа күрә комбикорма кыйммәт. Йомырканың бәясе шулай ук. Хәтта менә безнең шикләүләр вакытында да йомыркалар кирде. То есть бернинди проблема булмады йомыркалар белән дип әйтсәк тә була. Но бәясе артты. Бәясе бермә-бер артты дисендә ялгыш булмас. Рамил абый, кушылмалар дигәннән, менә ул каяндыр Белоруссиядән шул теге сухой мала Украинада име. Ул Белоруссиянең генә дә булмаска мөмкин. Аның юллары күп бит инде. Кытайдан тагын нәрсәдер кайта. Күп йөргән кеше буларак, безнең авыл хуҗалыгы өлкәсе үз эшенә юмылып бетсен һәм үзенчә генә кайный алсын өчен мөмкинлекләр бармы? Һәм моңа күпме вакыт таләп ителергә мөмкин? Мөмкинлекләре бар аның. Ул бүген иртәгә генә эшли торган эш түгел. Менә аның хәзер бит инде шул ук Ленар белән торганда премиксларында, коры сөтләрендә инде үзебезнең менә Арчада җегетләр ачып куйдылар завод әйме, үзләре эшләп яталар, үзләрендә чыгарып. Ул әкренлек белән генә керә инде ул. Бердә керми дип әйтеп булмый аны. Әмма ләкин күбесе менә иптәш әйттән да, әле кошчылык кына түгел, бар безнең балыкчылык, алың белән шөгыльләнә. Балыкчылыкта бернинди проблема юк кебек, шул ук комбикормада проблема. Аны безнең Россиядә технологиясе бик түбән диделәр инде. Менә Франциядән кайтартадыр, тукталды. Хәзер балык үстерүчеләр менә шуңа килеп терәлә. Менә Рамил абый, нинди фермерлар хәзер отышлы позициядә, ягъни нәрсә җитештергән фермерлар бүген яхшы яшиләр дип әйтә алабыз. Менә чылбыр кебек бер итне. Илнар әйтте, ашлыкның арзан булуы минем өчен кулай дигән. Ул бүтән игенче өчен кулай түгел ул. Менә ул ашлыкның да бит инде. Аларның амбарлары Камил Мизагыш белән тулы бүгенге көндә. Амбарлары тулы. Елына карап инде димәк. Амбарлары тулы, әмма сата алмыйлар. Бит хөкүмәткә уйланырга була азрак. Ул бит азык-төлек куркынычсызлыгы дигән сүз. Турсын шунда фермерның бир синең акчасын, турсын сакласын уларны шунда шулай бит. Кирәк вакытта шалт алдың китте. Хөкүмәтнеке булып тора бит инде акчасы түләнгәч. Андый нәрсә юк бит бездә менә. Без былай итеп бераздан план кара торгач Советлар Союзына әйләнеп кайтып төшмәгәйек әле. План кирәк дигәннән әйтүем инде. Юк, без кайтып төшмәйбез. Советлар Союзы нене төшсәк тә бик начар булмас иде кебек. Но кирәк алыштырырга агроэкономический әйтик политиканы. Шул ук шахсия хуҗалыклары нене дә фермерларга да, икенче эшмәкәрләргә дә безнең авылларны без әйтәбез сакларга кирәк. Авылларны сакларга кирәк, анда кешеләр торалар. Кешеләр торгач, әйтәбез сельский территорияны итәргә кирәк. Кешеләрнең эшләгән эшләрен бәйләргә кирәк шул сельский территорияга, чтобы развиваться итсеннәр. Если аларны нитмәсәк, эшкә җикмәсәк, то киләчәк бик җигелергә тора икән анда. Шул программалар буенча менә без яшьләрне бит инде чакырабыз, аңлатабыз. Әйдәгез менә безнең бар егетләр күп, алар яхшы эшләүче. Ну, без аларны чакыргач та әйдәгез менә программалар бар, программалар кергә була дип. Күбесенең бәйләнәсе килми беренчедән. Ул программалар белән. Ну, кәгазь эше бар, һәм отчет эше бар. Отчеттан гына түгел. Ансы бер әйбер. Һәм монда икенче момент, хәтта эндәгән чиракта да, мәсәлән, документация эше катлаулы булу мәсьәләсе ансы бүтән мәсьәлә. Ну, алар шулай безнең мәсәлән хәтта биргән заявки биргән чиракта да, мәсәлән, быел әйттеләр, агросарта программасы буенча 5-6 кеше генә алачак грант. Бөтен республикага инде. Анда барып та тормаган кешеләр бар инде. То есть бу бит инде 5-6 кеше жук белән бер инде. Бигәз бит инде ул. Монда аңлашыла, агростартап программасын без быел алып өйрәндек, шулай ук гаилә белән сарыкчылык юнәлеше буенча аның бик мәгънәсен күрмәдек. Чөнки грант
ярар бәясе бар инде, әйтик грантың 3 миллион дип, ләкин аның күрсәткечләре бик үтәп бетереп була торганга охшап бетми. Аның бит инде йөкләмәсе бар үстеңгә. Илнар, синең грантларга катышканың бармы гомумән? Ни өчен? Кызыгын күрмим мен. Лучше үземнең булганны үзем күрсәтеп, үземә мен андай прибылен анда күбрәк күрәм. Шем грантлар белән эшләп, кем каршындадыр отчет биреп, анда мен шутлап карам, ниндер копейка гына может ул 3 миллионнан мен имейтергә могу, но нервны күбрәк бетерәм. Шуңа күрә мен лучше кысылмыйм. Миңа җитә үземнең акча. Хөкүмәт биргән акчаны бербер әйләндереп кире алып бетерә инде ул. Шуңа күрә миңа бетерәләр уланы. Бер биш шуңа күрә кирәген санам мен. Менә яшьләр юк. Фермерлыкка күчергә. Ну менә мин риза түгел. Нидән 7 сумнан вот файда дип, ул стабильный булырга кирәк. Булсын 12 сум, например, ну стабильный жыл сайын. Ул быел 7 сум булды икән, значит, икенче җылга урожайы булмый, ни булмый, аның и артып китәчәк, аннары 35 сум булуы мөмкин. Былтыр 21 белән дашатты. Потому что тукты, да, то 20, то 7, алай дөрес әйбер түгел. Менә бүгенге көндә Татагролизингка Касим Суд кайтты. Бәясен беләсезме? 25 миллион 900 мең. Астагфирулла. 26 миллион. Менә шуны 7 сумнан җыеп кара әле, 7 тиеннән. 6 тиеннән. Әле бер комбайн, әле аның сукасы, агрегатлары, ниләрен, нәрсәләрен санасаң, әле андыйлар бишәү кирәк. Әле плюс ангарлар ниләр тезергә кирәк. Шуның өчен проблемасы юк бит инде. Әлхәмдүлилләх. Аны гына түгел. Монда бит ассоциация бар, монда яшьләр бар. Монда председатель, менә мин, например, Биектау районында ассоциация фермерларның председателе дип сайлап куйдылар инде ниде. Когда аларның менә 24 производитель молока, серьезныйлар, мощныйлар, яхшылар, bütün документациялар белән эшләр. Шуның 7-се ни ала? Субсидия ала. 7-се. Быел җылга бер бирә торган мескен ни инде ул субсидия инде ул. Җылга битте, калган 17-се юк. Аларның нәрсә, сөтләре дөрес түгелме аларның? Нәрсәләре дөрес түгелме? Алар бит ни өчен чиратка салынган дөрестән? Бик аз вакыт калып бара. Аның бит технология. 500 литр сөтне бирәм. Ничәттер КФХ-га бирәләр субсидияны, 6-мы, 8-ми. Но кайбер КФХ-лар минем Сиңа баштанына бирәләр. Татарстан әле, әлхәмдүлилләх, тырыша бирә, нитә менә. Җәмәгать, безнең бик аз вакытыбыз калып бара, әмма тагын бер мөһим соравыбыз бар. Ул тирес белән бәйле. Менә рекламага китер алдыннан Ленар әфәнде, сез дә әйтегез, әле тирес кануны һәм эшли башласа, гомумән фермерлар ябыла бетәчәк дип. Ничегрәк карыйсыз әлеге канунга? Просто шунда шул фермалар үз ичендә үзе батып бетәчәк. Аны куйырга, ул объемны куйырга простой фермерның возможности беренчектә булмый. Бүген көндә кеше җиткән фермер көндәлеген чыгарып барды басуга. Күз алдыгызга китәбез, 4 тонна тиресне көн сайын кыш дәверендә 180 көн була малтай. 180-гә тапкырсаң 4 тоннаны ничә тонна була ул? Әҗәкен ничә тәбез? Яранда инде утарда йөриләр, анда ул хәтле булмас инде. Кышын гына алыйк, кышын гына. Кыш көне менә ул көнне 4 тонна, 200 көнгә тапкырдык, тагын 800 тонна буламы? 800 нинди ул фермерның 2 гектардыр на территориясе. Менә җәмәгать менә мәсьәлә. Менә әйттем бит инде. Бу сорауны юкка бирмәдек. Без сөйләшүебезне җомга дәвам итәрбез, әмма инде башка спикерлар белән җомгага кадәр.